Һәр кеше индивидуаль. Һәр кеше үзенчә бердәнбер. Һәр хәлдә тыштан физик яктан шулай. Эчтән, рухи яктан кеше һич тә бер бөтен түгел. Кешедә капма-каршы ике җан яши диләр. Психологлар атап әйткәндә атаклы Фрейд бер кеше эчендә 3 кеше яши ди. Галимнәр аны төрле исем белән атай. Мин аны үзем халыкча булай гына исемләр идем. Беренчесе, кешенең үзе теләгәнчә яшәргә теләгән уй-нияте, нәфесе. Икенчесе, кешенең үз-үзенә хуҗа булып яшәгән, яшәткән намусы. Өченчесе, теләк нәфесен намусы белән яраштырып яшәргә теләгән үз мине. Мәгълүм, әгәр адам нәфесенә бирелсә, аза. Әгәр адам намусын сакласа, кыйммәтләнә. Әгәр адам үз минен тотса, улпатлана. Кыйммәтле, улпатлы адамнарга ни җитә, шулар тота дөньяны, шулар адам итә адамны. Аккан томганны көтмә, үзең тап. Бик ышанма һәр сөйләнгән сүзгә дә, күп таянмас бул үзеңнән үзгәгә. Билеңне бөксәң дә, тезеңне чүкмә. Зур ихтыяр җир селкетер. И карындаш, син кирәксә суга бат я сөткә бат. Ит сабыр, күрсәт чыдамлык һәм дә ит гайрәт, сәбат. Ир булуына җитми, ирекле һәм ирлекле ир булырга кирәк. Ихтыярлы кеше, игътибарлы кеше. Ихтыярлы кеше бар кеше. Ихтыяры юк кеше. Ихтыярсыз кешедән зур эш көтмә. Яшь үзенә ышаныр, карт тәҗрибәсенә ышаныр. Кешегә салынма, бүкәнгә абынма. Кешегә салынма, эшеңә салын. Кешедән сораганчы ике кулыңнан сора. Көнен үз ихтыярына буйсындыра алмаган кеше төнлә эшләр. Көтмә кешедән, көт үзеңнән. Көчле булсаң, үзеңә көчең җитсен. Күк югары, җир каты, үзең эшләп, үзең тап. Каты ихтыярга күкләр буйсына. Үзенә баш, эшенә баш. Эшенә баш, кешегә баш. Үзенә ихтыярсыз кешегә игътибарсыз булыр. Үзенә үзе ия булган һәммәгә ия булыр. Үзенә хуҗа була алмаган башкаларга хуҗа була алмас. Үзен иркәләгән ирек тапмас. Үзен иркәләгәнне бер көн дөнья типкәләр. Үзең җыла, үзең көл, үзең ягыл, үзең тор. Үзеңә үзең каты бул, кешеләргә йомшак. Үзеңә үзең каты тор, авызлыклап йөгән тор. Үзеңне үзең карамасаң, сине кеше карамас. Үзеңне үзең уйламасаң, сине кеше уйламас. Үз икмәгең кеше калачыннан тәмлерәк. Үз кешеңә сыен. Һәр кешенең үз карашы бар. Чын ярдәмне үзеңнән көт. Эшкә ихтыяр тауларны кыяр. Ярлы беләгенә, егет йөрәгенә ышаныр. Әйтерсеңле миннән калмый бер кечкенә кеше йөри. Барысын да белеп тора, үзен генә һичкем күрми. Яхшыга да, яманга да бәя бирә һәр эшемә. Дөнья мәхшәр алдый алмас, тигезләнсәм шул кешегә. Бик югары я бик түбән тәбәрәүдән саклый мине. Кимсетергә теләүчедән хыянәтсез яклый мине. Җилгә каршы бара-бара, арып талсам, хәлем китсә, үз-үземә тугры булып калырга да ярдәм итә. Бер кыйбладан икенчегә сикермәсен ди ул ялгыш. Юл сабучым һәм киңәшчем, ул кеше бит, минем намус.
алса, урап үтмә кеше кайгысын, ачык йөзләрең терәк булсын, чын дусларыбыз югалмасын. Син мәңгегә түгел бу дөньяда, синең гомерләрең бер мизгел, кеше булып кал син ни булса да, бәхеттә яшәргә соң түгел. Син мәңгегә түгел бу дөньяда, синең гомерләрең бер мизгел, кеше булып кал син ни булса да, бәхеттә яшәргә соң түгел. Эшләрең кире кайта, Ходай агышлардан сакласын, гомерне шатлыгы санайта, йөрәгеңдә кер тапкалмасын. Син мәңгегә түгел бу дөньяда, синең гомерләрең бер мизгел, кеше булып кал син ни булса да, бәхеттә яшәргә соң түгел. Яшәргә соң түгел, кеше булып кал син ни булса да, бәхеттә яшәргә соң түгел. Үз гомерендә кешенең якты яшендәй аңы кинәт яктырып китәе бик җәһәт катгый карарга килә торган үтә кискен һәм кыска мизгелләр булачак. Шундый ачыштай сыналу мизгеле галим, язучы, сәясәтче я бүтән акыл ияләре өчен генә түгел, һәркемгә дә хас хәл. Фәнни лабораторияләрдә дә, иҗат өстәле артында да, көндәлек тормышта да, яу кырында да, кешеләр белән мөгамәләдә дә, мәхәббәттә дә шундый мизгел туа. Син акыл көчеңне, йөрәк хисеңне бер ноктага туплап, катгый карарга килергә тиешсең. Бу альтернатив сыналу икеләнүгә, шиккә вакыт калдырмый. Икенең берсе, я булай, я тегеләй. Мондый мизгелдә һәркемнең кемлеге, чын әдәп, әхлак йөзе ялтырап ачыла. Шул мизгелдә я солдат утлы атакага ташлана, галим ачыш ясый, кеше хаклыкны ярып сала, гашыйк серен ача, эшче рекордка юл яра. Я аянычлысы куркы һәм булдыксызлар киресен кыла. Атланган батыр аттан төшмәс, ир кеше морадына ирешми калмас. Атыңа карап, егеңне сал. Бер юлы күпкә кулың сузсаң, берсен дә тоталмассың. Дөньяга очраклы килсәң дә, очраклы яшәмә. Дөньяда торсаң, идеалың булсын, яшим дип дигән иманың булсын. Зур максат кына зур нәтиҗәгә илтә. Зур эш башласаң, чыгымыннан торма. Зур эшкә тотынсаң, вак хатага игътибар итмә. Зур эшне акрынлап эшлә. Ике аяклы булып бушка яшәгәнче, 4 аяклан да аркаңа бала атландыр. 100 чараны белү җиңел, бер нәтиҗәгә ирешү авыр. Кем идем димә, кем булырмын дигән. Максатка ирешү өчен тырышырга кирәк.
Мақсатсыз кеше үз юлын күрмәс, ник яшәгәнен белмәс. Мақсатсыз кеше үзенең бәясен белмәс. Мақсатың булса, юлы табылыр. Мақсатың пак булгач, чараң хак була. Мұратқа жетүнең ашкычы сабырлык. Теләсәң чарасын булдыр. Тырышкан мұрадына ирешкән. Һәр киртәдән тәртә булмый. Һәр мақсатка чара бар. Чарасын күрми нәтиҗә көтмә. Чын кеше уйлаганын эшләр, яхшы ат мұрадына җитәр. Эшен биткәнче аюга жизни диген. Эшнең ахырын уйламаган чарасыз калыр. Ялчыга ялланма, юкка алданма. Уйлаган уеңны тормышка ашырмый калма. Яхшы белән юлдаш булсаң, җитәрсең син мұратка. Яман белән юлдаш булсаң, калырсың син оятка. Бу дөньяның мин бер кисәкчеге. Мин кечкенә генә материк. Таулар да бар миндә, упкыннар да, батырлык та бар миндә, матурлык. Бу дөньяның мин бер материге. Урман миндә шәш дип атала. Минем кояш бәхет, аем шатлык, яңгыр булып миннән тир тама. Кайгыларым җир титрәү төсле, сагышларым гүя ак туман, чишмәләрем чиста күз яшьләрем, ә сүзләрем буран, җил сыман. Култык та бар миндә, бугаз да бар. Ике күзем, ике күл кебек, ә йөрәгем утрау ул дулкын күбегенә күмелеп. Тарих миндә хәтер дип атала. Ак битләр инде аз аның, очы да юк аның, уртасы да, күреп булмый аның азагын. Баш миенең сырларына ятып, хәтер сөйли үзенең үткәнен, ничек итеп җирләр, материклар океанга батып биткәнен. Ул заманда җирдә җир дип түгел, башка исем белән аталган, чәчләремне, күзләремне капшыйм. Алар миңа мирас атамнан. Кеше атлы нәни материк мин. Матурлык бар миндә, батырлык. Күпме тырышсаң да булмый мине хаят диңгезендә батырып.
Кешегә яшәргә ни кирәк? Кирәктән күбрәк. Туганнар ярдәмгә дәшәргә, дус кирәк, дус булып яшәргә. Туганнар ярдәмгә дәшәргә, дус кирәк, дус булып яшәргә. Дус кирәк, дус булып яшәргә. Үзең турында язу ихтыяҗы күңел кушуы буенча туа торгандыр, мөгаен. Кешеләргә үзең турында да нидер әйтәсең, күңелеңдәгесен уртаклашасың килә. Уртак булган уртада булыр, диләр. Үзеңне үзең ачып салу өчен дә кыюлык кирәк. Аның өчен эшке әхлаки хокукың да кирәктер. Үз-үзеңне җиңү бүтәннәрне җиңүдән зуррактыр. Ул йомшаклыкларыңны, шик-шөбһәләреңне, җитешсезлекләреңне җиңү дигән сүздә. Көчең көчсезлегеңне җиңәргә җитсә, син көчле. Кешенең йомшап, каушап калган чаклары да була. Шуларны да тыныч үткәрә, җиңә бел, шунда хикмәт. Иң көчле сабыр кешенең дә сабырлыгы төкәнгәч, көчсез мәлләре булгалыдыр. Иң оптимист кешедә күңел төшенкелегенең ни икәнен төшенми калмас. Көчле кеше кайгы хәсрәтен дә җиңелрәк җиңәр. Андыйларның тагы бер көчле ягы, шуларны бүтәннәргә сиздермичә сабыр кичерә белүдәдер. Шундыйлар кебек булсаң иде ул. Авыр минутта ныклык кирәк, хәтәр минутта уяулык кирәк. Азга чыдамаган зур ниятне харап итәр. Барына канәгать ит, югына сабыр ит. Беренә түзгән меңенә дә түзәр. Әдәпле бул, халык сөяр. Гыйффәтле бул, Алла сөяр. Сабырлы бул, үкенмәссең, чыдамлы бул, картаймассың. Ирешермен үзем, бирсен генә түзем. Кеше бер чагында тау күтәрер, бер чагында бер тик тарны да күтәрә алмас. Көткән морадына җиткән. Күбенә түзгән азына түзәр. Кырыгына чыдаган 41-нә дә чыдый. Максатның аты сабыр, туры юлдан алып барыр. Пешкәнен көткән, суынганын көтмәгән. Сабын кер ашар, сабырсызлык сер ашар. Сабыр ачы булса, җимеше тәмле. Сабырга көчле бул, гаделлеккә бай бул. Сабыр гомерлек хәзинә. Сабыр иткән өстен булыр. Сабыр иткән шатланыр. Сабыр итү саф алтын. Сабыр кешене кырт чакмый, ягъни сабырсыз кизәнгән, селтәнгән саен кырт аны чагарга эзәрләүдән. Сабырлык шатлык ачкычы. Сабырлыкка ни җитә? Сабырлык куанычка, ашыгу көйнешкә илтер. Сабырлык сары алтын. Сабырлык сәламәт, сабырсызлык һәлакәт. Сабырның даруы ачы, шифасы татлы. Сабырның да шиге бар, диңгезнең дә төбе бар. Сабырның сарайы алтын. Сабыр оҗмах ачкычы. Сабырсыз кеше кадерсез кеше. Сабырсыз кеше тамырсыз кеше. Сабырсызның эше тамырсыз.
Сабыр шешкән хәлвә чыгачак имеш. Тут яфрагы сабырлык белән ефәк булыр. Түзгән тимер өзгән. Йолдыз нуры тамсын җаныма. Җанның гөлдәй тибрәр чагында яраларга тузлар сибелер. Без хак икәнлекне кем белер, упкын безне көткән чагында. Йолдыз нуры тамсын җаныма. Җанның гөлдәй тибрәр чагында, дөньяның бер нәфис багында саф минем хыял, эй җаным, йолдыз тулы төнен дөньяны. Күреп Ходай үзе табына, җанның гөлдәй тибрәр чагында. Яраларга тузлар сибелер. Шуңа бирелгән бит бу гомер, сөя белсин адам баласы. Яшәү белән үлем арасы, җан өчен соң шик түгелдер. Яраларга тузлар сибелер. Без хак икәнлекне кем белер? Яшел җилле кайын иелер, бездән калыр калмас эзләргә. Җан йолдыз күк әсер йөзәргә. Йылт итәрдә сүнәр бу гомер, без хак икәнлекне кем белер? Упкын безне көткән чагында, нур күпере балкып кабына. Узыгыз, уз дигән шикелле, бу кичкесез шомлы үткелне ышкын атып өмет кабына. Упкын безне көткән чагында. Йолдыз нуры тамсын җаныма. Кирфегеңә җилләр кагыла. Һәр бер теге сайын якты таң. Сөюк өстен икән вакыттан, куеныма сеңгән чагыңда йолдыз нуры тамсын җаныңа. Зәңгәр күктә берсен-берсе узып, пак болытлар һаман агыла. Җилгә каршы бара алганнар, кайтып җитә туган ягына. Санаулар күп үтә белү кирәк, түземлелек кирәк, сабырлык. Яшьлек язуларыннан гомер күзләренә сыгылмыйча җитә алырлык. Санаулар күп үтә белү кирәк, түземлелек кирәк, сабырлык. Яшьлек язуларыннан гомер күзләренә сыгылмыйча җитә алырлык. Шуларның да ачы җил давыллар, канатларын бик еш каера. Язмыш аянычлы сөйгәннәрне кызганмыйча кайча каера. Санаулар күп үтә белү кирәк, түземлелек кирәк, сабырлык. Яшьлек язуларыннан гомер күзләренә сыгылмыйча җитә алырлык. Кәчкенә якты кояш, чәчәк ата гөлләр бакчада. Кем өчендер үзең кирәк тойсаң, йөрәктәге хисләр саклана. Санаулар күп үтә белү кирәк, түземлелек кирәк, сабырлык. Яшьлек язуларыннан гомер күзләренә
сығылмайша жете алырлық. Санаулар көп өте білу керек, төзімлілік керек, сабырлық. Яшілік языларынан өмір көзілеріне сығылмайша жете алырлық. Яшілік языларынан өмір көзілеріне сығылмайша жете алырлық. Кеше гомер буе башлыча үзен уйлый. Ул сәясәткә караганда үзе белән мәшгуль. Аңа кайдадыр күп кешеләр халак булуга караганда үз шәхси кайгысы олы. Аңа Япониядагы җир тетрәүгә караганда үз теше сызлавы авыррак. Кешеләр хәстәреннән аңа үз хәстәре хәстәр. Илгә олы сөюдән аңа шәхси сөюе кадерле. Кешегә үз мине, мин үз көнеке. Үз күлмәгең үзеңә якын. Гомер буе кешеләр арасында үзеңә күрә кайнап яшәдем. Шунсыз яшәүне күз алдына да китерә алмыйм. Әмма якты уйларым, хезмәтләрем фақат аулакта, ялгыз чакта туды. Сыналган уйлар, өлгергән эшләр генә кешеләргә җиткереләләр. Казан да башта үз җаена кайный. Бер башка ике язмыш юк. Бәндә сөйләр, тәкъдир көләр. Булачак булмый калмас. Әдәм сөйләр, язмыш көләр. Әдәм уңса үзеннән, уңмаса тәкъдиреннән күрер. Иртә язмаган кич язмас. Киләчәкне күңел сизә. Көчле Ходай белән алышыр, көчсез эшен тәкъдиргә тапшырыр. Күрәсең булса, тигез җирдә абынырсың. Күрәчәгең булса, пима кигәндә аяк сынар. Күрәчәк күз йомдыра. Тәкъдиргә сылтау җиңел. Язган булса, язга, язмаган булса, күзгә. Язганны күрерсең, шешкәнне урырсың. Язмыш дип, күреләтә утка кереп булмый. Бергә-бергә бер сукмактан йөрдек. Үрләрне дә бергә-бергә мендек. Бу дөньяда шактый күпне күрдек, җиргә бит без сыналырга килдек. Бергә-бергә күп хәлләргә тарыдык. Барган чаклар булды, хәлдән тайдык. Тормыш безне судан утка салды, бергә-бергә бер утларда яндык. Моңарчы без сынатмадык бугай. Моңа шаһид кояш, йолдызлар, ай. Моннан соң да кеше булып калыйк. Ярдәмеңнән ташламашы, Ходай. Шулар аша
шатлыклары ни хәтле. Авыр көннәрен үткәнен шатлыкта да искә алайык. Кадерләрен тапкан бәхетнең шулар ашанып аңлайык. Авыр көннәрен үткәнен шатлыкта да искә алайык. Кадерләрен тапкан бәхетнең шулар ашанып аңлайык. Якын кешең аңламаса, ул дип типкән йөрәкнең кайчанда бер аңлар дип, ялгыз шулар кирәкме? Авыр көннәрен үткәнен шатлыкта да искә алайык. Кадерләрен тапкан бәхетнең шулар ашанырак аңлайык. Авыр көннәрен үткәнен шатлыкта да искә алайык. Кадерләрен тапкан бәхетнең шулар ашанырак аңлайык. Авыр көннәрен үткәнен шатлыкта да искә алайык. Кадерләрен тапкан бәхетнең шулар ашанырак аңлайык. Авыр көннәрен үткәнен. Кешенең киләчәге асылда ике нәрсәдән тора. Кешенең үзеннән һәм аңа якын кешеләрдән. Кеше үз-үзенә хуҗа, аның кем булуы үз кулында. Әйбәт уй-ниятләрен гамәлгә ашырырга тырыша икән, ул кеше. Тырышмыйча ялкаулана, вак-төяк нәфисләргә бирелә икән, ул мәскән, түбән җан инде. Нәфис, алдашу, кымсызлык, көнчелек харап итә кешене. Шулардан бөтен явызлыклар, золымнар килеп чыга. Аралашкан кешеләрнең әшнәләренең кем булуына да бәйле кешенең язмышы. Акыллы әйбәт кешеләр икән, ул да аларга иярми, охшарга тырышмый калмый, әгәр алар белән бергә һәм алар кебек булам дисә. Тирә-юне аралашкан кешеләре аламалар, алдакчылар, әрәм тамаклар икән, шулар арбасына утырып алса, алар җырын җырламыйча, аларча кыланмыйча бер компаньон була алмый. Йогышлы нәрсәләр кешегә тиз яга. Күпне күргән, әрекмән шулпасы эчкән. Күргәнең 8, күрмәгәнең 9. Күргән күргәнчә тормый, күргән күз алдан китми. Күргәннән күрмәгәнең күп, белмәгәннән белмәгәнең күп. Күрә беләсең. Күрмәгәнгә күрсәтмәсен, күргәнгә күркәм сабыр бирсен. Күрмәгәннең күрәсе килә, күргәннең гүргә керәсе килә. Туып белми, күреп белә. Авырлык күрми, җиңеллек күреп булмый. Авырлык төшсә, түз сер бирми нитми. Ни хәлләр яшь егеткә килми, китми. Азапны тауга биргәннәр күтәрмәгән, аннара кешегә биргәннәр күтәргән. Алтын утта, әдәм михнәттә сыналыр. Ашыны күрми, төше булмый. Бер ашысын күрсәң, бер татлысын күрерсең. Берәү, ай-яй, бу мәче рәхәт тора, ашый да йоклый, бер кайгысы да юк дигәнгә каршы мәче телгә килеп, минем көнемә калып кара, дип җавап биргән имеш. Бер имгәнсәң, бер кинәнәрсең. Бер көл булмыйча, бер үгел булып булмый. Бер карасаң рәхәттә, бер карасаң михнәттә. Бәләкәй мәшәкатьтән качкан зурысына капкан. Бу дөньяда ниләр килеп, ниләр китми.
Бүрененең авыр башы кем җилкәсендә булса, шул белер. Бер михнәте, бер рәхәте. Гел ал да гел булып тормый. Дөнья бетәр, мәшәкать бетмәс. Дөнья булгач, ачысына да, төшесенә дә түзәсең. Адәм баласы михнәткә түзә, рәхәткә түзми. Адәм көрлеккә түзми. Адәм михнәткә чыдый, рәхәткә шартлый. Җәфа күрсәң, җәүһәр буларсың. Җүләргә авырлык төшсә, җылар, акыллыга төшсә, котылырга чара эзләр. Ике рәхәт бер күңелгә сыймый. Ирне михнәт җиңә алмас. Кешенең кешелеген кыенлык көндә белерсең. Кара көндә дус булмас. Корт зәһәрен белмәгән бал татыннан ни белсен? Корты чакса да балы татлы булыр. Кыенлыкка түзмәгән зәвыклыкка түзәлмәс. Кыенлык күрмәгән тынычлыкны белмәс. Мин ишәк булгач, иярләүче күп. Михнәт барда рәхәт бар, хезмәт барда хөрмәт бар. Михнәт күрмәгән шатлыгының кадерен белмәс. Михнәтсез тапкан мал исәпсез китәр. Мохтаҗлык тырышның капкасыннан караса да эшкә керми. Начарын күрми, яхшыны танымыйсың. Рәхәтен яраткач, җәфасына да түз. Салкында ялкын рәхәт, эсседә салкын рәхәт. Тормыш бик бутарласа, баганага сәлам бирердәй булырсың. Үзе баскычтан ауган, өстенә баскычы ауга. Һәр авырлыкның бер җиңеллеге була. Һәр кешенең бер көндезе бар. Һәр көн майлы бутка булмый. Кеше матур. Кеше чынлап матур. Жуймаганда күңеле гөлләрен, шул гөлләрдә инде киңлеге дә, зорлыгы да туган илләрнең. Ямсызлыкны күрмәгәннән түгел, яманлыкта үсми тамырсыз, яманлыкның, яхшылыкның тамырын кешеләргә карап танырсыз. Гел калырмы, көл калырмы җирдә? Кайсы төскә күмелер бу тараф? Яман күңел мең мәртәбә ямсыз, ямсыздән дә ямсыз битараф. Матурлыкка таңнар каларсыз да, ничек кенә яклый алырсыз матурлыкның, ямсызлыкның тамырын кешеләргә карап танырсыз. Язылмаган канун була диләр, йөрәкләргә алар языла. Күңел дәфтәренә бала чакта, гомер язларында языла. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә барып чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк калырга. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә барып чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк калырга. Нинди генә хәлдә калганда да, гаделлектә кала алганда, йөрәкләрдә булган югалмый ул, күңел дәфтәрендә саклана. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә барып чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк калырга. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә барып чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк калырга.
Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә бары чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңлап, кешеләрчә кирәк алырга. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә бары чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңлап, кешеләрчә кирәк алырга. Гаделлекне яклап яшәгәндә, йөрәк үзе чиксез сирекле. Ия булса күңел дәфтәренә, шундый йөрәклеләр бәхетле. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә бары чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк алырга. Йөрәк үзе яза икән аны, игелеккә бары чакыра. Шул дәфтәргә язылганны тыңла, кешеләрчә кирәк алырга. Хөрмәтле радио тыңлаучы якын дусларыбыз, әле сез «Бу дөньяның мин бер кисәкчеге» исемле тапшыру тыңладыгыз. Материаллар Нәкый Исәнбәтнең Татар халык мәкалләре, Гайса Хөсәйновның Таштагы язулар җыентыкларыннан алынды. Фәйрүзә Мөслимова, Рәзил Вәлиев, Зөлфәт, Фирая Зыятдинова, Нияз Акмал шигырьләре кулланылды. Ә инде музыкаль яктан Таһир Асылгәрәй башкаруындагы «Кеше булып кал» исемле җыр, Марат Шәйбәков башкаруындагы «Кешегә нәрсә кирәк», Илнур Мусин башкаруындагы «Түземлелек кирәк», Энҗи башкаруындагы «Бәхет кадерле» һәм дә Булат Җиһаншин башкаруындагы «Кешеләргә кирәк» исемле җырлар бизәде. Тапшыруның авторы Зәлия Хисәми.